Көзілі көңел күзгісі. Көзілі фикір езағына сөз ашқышы. Жанлы сөйлем, ихлас аралашу, көзге көз қарашып тапшыруында. Дәүләт Думасы депутатлары түрік сериалларын туктатырга планлаштыра. Нишин дейсезме? Чөнкиләрдә безнең илдә хатын кызларына юнсезрәк ойга буралар түгелме диләр алар. Чөнки проблемалары юк, образлары идеал, акча турында уйлыйсы юк. Ай, чит илләрдә, чит якларда әнә ничек хатын-кыз бәхетле, рәхәт яши дип көяләнә башлыйлар диләр. Бәлки дөрестер дә, ләкин үзебезнең хатын-кызларга кайтсак, әнә шул, аңлап торасыз, диваннан үзеңне торгызасың да, җиңеңне сызганасың да, үзеңне булдырасың да, үзең буласың. Шунда гына бездә сериаллардагы кебек матур тормыш килә. Үзеңә дә, гаиләңә дә. Аңларсыз бүген ни өчен шулай башлаганны. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, сез Туган тел каналы белән бергә эфирда күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышын тәкъдим итә, әзерләп алып баручы Зифа Нагаева. Аның күңеле, йөзе яктылыктан төшкән нур кебек. Аның экраннардан баккан карашы йөрәккә кагыла. Аның күңел халәте моң, җыр. Ул кичкенә генә матурлыклардан да гаиләсе өчен, дөньясы өчен әкияти мөгъҗизәләр тудыра белеп яши. Ким икән ул дисездер. Бүген бездә кунакта билгеле алып баручы, танылган журналист Замира Рәҗәпова. Сезгә хәерле сәгатьтә димен һәм кунагым белән исәнләшәм. Сәлам юллыйм, Замира. Сәлам юллыйм сезгә дә, Зифа апай. Хәерле вакытлар булсын, исәннәрмесез, мөхтәрәм тамашачылар. Бик көтеп алдык. Иң беренче катгый сораудан башлыйм. Кыска гына булса да, аңа җавап бирми булмый. Без өйрәндек бит инде, диделәр. Тыйынлыны карарга диделәр. Язмышның вакытын күреп көтеп алырга. Кая юкка чыкты безнең Замира. Бик күпләр беләләр. Социаль челтәрләр аша үзенең җаваплардан, ә күпләр җаннарын тынычландырабыз белмәгәннәр дә бар. Телевидениедә ул һәрвакыт шулай. Сез инде үзегез дә беләсез, тапшырулар ачыла тора, ябыла тора, ачыла тора, ябыла тора. Менә әле шушы язмыш тапшыру ябылгач та мин уйладым. Без ачып җибәрдек мәдәният дөньясында 20 ел элек. Мин декретка киттем дә аяз белән. Миннән соң икенче алып баручы утырды, мине ул тапшырудан алдылар. Аннары соң җырлый галә тапшыруы. Аннары тотылар да тагын алып баручыны алыштырдылар. Аннары инде безнең Биргез мәйдан дигән тапшыру чыкты. Аны яптылар да җомга көн кич белән дигән башланды. Мин алып бара дим Данир Сабиров белән. Аннары соң тагын мине инде Данирга пар димәделәр, мине алып аттылар да икенче алып баручыны Данир кулына бастырдылар. Мин шул кадәр өйрәнгәнмен ки, тапшыруга старт бирергә мине чакыралар да, тапшыру инде ул шул кадәр инде тамашачы мәхәббәтен яулап эшләп китә дә, алыштыралар да куялар. Мәгә минем язмышым шундыйдыр инде. Без теге дәвани тәрбиясен алган кешеләр, минем фәлсәфи караш. Син бу дөньяда Аллаһ Тәгалә кушмаса яфрак та селкенми. Димәк, Аллаһ Тәгалә сиңа шулай кушкан һәм синең борчылуың, үз-үзеңне бетерүең, кем беләндер әрләшеп йөрүең, бу минеке дип даулап йөрүең, ул бушка гына, ул юкка энергия һәм сарыф итү һәм ямсызланып йөрү генә. Аллаһ Тәгалә шулай кушкан? Яхшы. Кая югалдым дигәндә, мин бит инде әлхәмдүлилләх, гаиләм зур, балаларым кичкенә, аннары эшмәкәрлек эшемдә бар бит инде минем. Һәм бер ишек ябыла икән, ул ябылган ишеккә карап утыра торган кеше түгел мин. Ябылдымы? Ябылды. Димәк, аны икенчесен эзләргә кирәк. Кайсыдыр булса ишек барыбер ачылачак. Еракка күз салмый булмый. Синең үткәннәр белән бик күпләр таныша баралар, кызыксыналар. Һәм тагын да безнең Башкортстан ягында, үзебезнең Башкортстан кызы буларак әйтәсем килә. Үзбәкстан язмышына бәйле Илеш, Трашы һәм Казанга юл. Менә шушы аралыкта бер навигатор булып эшләп ала Замира. Мин 79 елда Үзбәкстанның Каракалпак республикасында туганмын. Шулай килеп чыккан, минем әни Ижевскида
менә шушы ипи икмәк пешерә торган заводта эшли торган булган, һәм анда килә торган булган солдатлар ипи алырга. Шул солдатлар арасында минем әти дә булган. Ул вакытта СССР заманы, анда бит әле чит ил дигән әйбер юк, бөтенесе дә бер көтүбә астында дигәндәй. Үзбәкстаннан әти минем шул Ижау шәһәрендә хезмәт итә торган булган шундый хәрби частьта дип әйтик инде. Һәм шунда әнине ошаткан инде ул минем әни сап-сары чәчле, салам кебек сап-сары чәчле, яшел күзле блондинка инде. Әни әйтәдер, миңа ди автобуста кайчакта әйтәләр, билеңне майтып тотып карыйк әле дип әйтәләр. Шундый тегенеп тишкә генә инде шундый күз алдына китерәм инде әнинең инде булганын. Ошаткандыр инде кап-кара үзбәк егете монда бит инде сап-сары алтын чәчле. Әнине күргәндә гашык булгандыр дип уйлыйм инде. 18 яшьтә танышканнар, шул әни әти хезмәтен тутыргач, әнигә 19 була ул вакытта. Һәм инде әти кайтып китә дә, аннары әти-әниләр белән килеп, әнинең кулын сорап, никахлар укытып, әнине Үзбәкстанга алып китә. Анда мин туганмын, минем сеңлем туган Фирүзә. Шуннан әни кайта Башкортстанга кунакка дип кенә кайта, ләкин без шәһәр җирендә түгел, авыл җирендә, Кишлакта яшәгән әни әйтәдер, бик авыр хезмәт, мамык җыялар, япеш кенә балаларны шул 14-15 яшьтән кияүгә бирәләр. Аннары сыер савасын бер хуҗалыкта 10-15 сыер кул белән савасын бит инде бик авыр тормыш иде ди инде. Минем ди иң курыкканым 2 кыз баланы 15 яшьтән кияүгә бирерләр дип куркадырым. Ул хәтта ул әнидән сорау да юк. Анда ирнең әнисе, минем әби була инде. Ул хәл итә бит. Менә һәр гаиләдә әни кеше хәл итә. Кайнана, әнинең кайнанасы була инде. Гаиләдә, бөтен гаиләдә Үзбәкстанда әни кеше баш. Менә ул ничек хәл итә? Бөтен кеше буйсына. Бу минем балам, мин моны әле 15 тә кияүгә бирмим дип килен кеше әйтә алмый. Шуннан соң инде мин шушы әйберләрдән курыктым ди инде. Авылга кайткач инде ул Дәвани янына кунакка дип кайта да китми. Әти беренче тапкыр кайта, безне алып китәргә дип, Зәмирәне булса да бир дип мине сорый торган булганнар, чөнки минем сеңлем әни яшаган. Ул шундый ук салам башлы, зәңгәр күзле иде инде. Һәм мин кап-кара үзбәк кызы бит инде. Шуңа күрә әни әлбәттә бирмәгән инде. Шулай итеп без авылда яшәп калдык төп йортта Дәвани белән. Әни генә үстерде дисәм дөрес булмас. Безне инде Дәвани белән бергә тәрбияләделәр. Менә безнең тәрбиябез ул җырлау булсымы, ул ашарга пешерү булсымы, чөнки Дәвани тирә-якка бик оста пешекче иде инде. Мин бер үзбәк җырын җырлый торган булганмын. Алло, докторҗан, бездә бер кәсәл бар дип, кәсәл ауру дигән сүз икән инде үзбәкчә. Әйме, шуны җырлап йөри торган булганмын. Әни дә син чыгып китәдер, урам буйлап ди. Элек бит әбиләр утырадыр капка төбендә. Капка төбе саен туктап, скамейкага мине бастыра торган булганнар. Басып, мин җырлап, булардан конфетны алып, икенче капка төбенә китәм. Шулай итеп, авыл буйлап җырлап, конфет җыйып йөри торган булганмын мин. Менә ул балачактан ук, менә шушы татар телевидениесе, мин шул кадәр гашык идем театрга, Алсу Гайнуллиналарга инде, бит Рузия Мутыйгуллиналар, мин аларга инде үлеп гашык идем инде. Ул Люция Хамитовалар хәят чыкты бит инде, бит алар бөтен телевизордан карап. Менә шушы Илсия Төхвәтуллиналар, аларның бөтенсен мин карап, шул кадәр бигрәк тә Алсу Гайнуллина белән Рузия Мутыйгуллина минем инде менә шул кадәр, алар шул кадәр татар, шундый тылымнар белән әлеге спектакльләрдә уйныйлар. Мин үлеп гашык идем, мин театрда уйныйм. Үскәч мин актриса булам, менә шундый теләк белән үстем. Ләкин язмышның үз кануннары булгандыр инде, үзенчә язылган булгандыр. 90-нчы еллар булган еллар, яни миңа бер нинди Казанга бармыйсың, каян 11-не бетергән бала. 11-нче сыйныфны бетергәч, әнә Чаллыга барасың, әнинең бөтен сеңгеләре Чаллыда яши, әнә педагогик институтка керәсең, аннары теләсә нәрсә эшлә диде. Шулай итеп мине мәҗбүри рәвештә мин теге әни сүзеннән чыга торган балалар түгел инде без, үҗәт булсак та, шулай итеп мин Чаллыга китәргә туры килде. Шул вакытта инде мин электем Азат Тимершәехнең төркеменә биюче булып, институтта укыганда бидерим, беренче курсның беренче аеннан ук эләгеп киттем. Менә 5 ел мин биюче булып эшләп йөрдем. Биюче булып күзеңә китерәсезме? Һәм менә шушы бию йөргән вакытта мин дә Салат абый белән дә таныш идем бит инде. Ул мине инде Азат Тимершәехтә эшләгәннән беләдер. Һәм бу миңа әйтә, нишләп йөрисең? Мәйтәм, театрга эшкә керергә килдем, димен. Бөтен теләгем театрга эшкә керү. Кем булып син актрисамы диде? Мәйтәм, юк, мин мәйтәм татар теле әдәбият укытучысы. Кем булсам да миңа театр. Идән булса да юам дигәч, ул миңа әйтте шул вакытта Салат абый. Юк инде институт бетереп идән җавап бирмисең инде диде. Хәзер диде, шалтырат телевидениегә, җибәрде мине телевидениегә һәм иң беренче сорау миңа телевидениедә булды. Яза беләсеңме, камера белән эшләгәнең бармы? Ә минем юк. Миңа Казанда калырга кирәк, мәйтәм, беләм, дидем дә, мине иң беренче съемкага чыгарып та җибәрделәр. Әнә шулай итеп эләгеп киттем мин телевидениегә. Бу аралыкта без әйткән аралыкларда синең матур гына әйтеп үсмер чакларыңнан мәктәптә яшьлектә, яшьлектән
шушы яшьлек юллары буйлап отаган аралыкны атлаган аралыкта үттек. Һәм шул вакытта беренче хисләр, беренче тәүге хисләр, кайдадыр калган хисләр дә бар бит. Гомумән минем сиңа бу сорауны бирәсем килә, менә башлап кирип китәсем килә күңел халәтеңә, хисле дөньяга, һәм аңа керми булмый, шул бит инде башлап гаилә корган вакытлар булып китә. Һәм бу хисләр белән син кайда беренче этап беренчеләй очраштың, Замираның тәүге хисләре кем белән очраштырды? Һәм очрашканда гаилә корганда без беләбез, менә елмаю йөзенә йөгерә, хәзер сөйләтәбез без аны. Кем белән очрашты һәм ул хисләр кайсы урыннарда синең били күңелеңне яшиләрме алар синдә? Аларны сыдырып түккәнсеңме? Икенчесе гаилә корганда Аязны беләбез, әтисе Фәрит белән. Шундый юллар бар бит әйтелгән әйтемнәр тарафыннан. Кемдедер бәхетле итеп, кемнедер үзеңдә бәхетле була алсаң гына ул чын мәхәббәт була диләр, килешәсеңме бу сүзләр белән? Һәм минем җырымдагыча Аязның әтисенә кагылганда бәхетле итәм дисәң дә бәхетсез итеп китмә дигән Зифан агайның җыры бар, шундагысы да дөрес. Шуңа күрә менә мәхәббәт хисләренең яшьлектән булганнарында гел алт өстә чагы ничек хәтерлисәң? Бу беренче мәхәббәт дигән әйбер ул булгандыр мөгаен. Мин укыйдырым 4нче курста, 4нче курс институтта, һәм безнең Илеш районында Орленок дигән пионер лагерь бар. Мин беренче курстан алып диярлек бу пионер лагерында вожатый булып эшлидем. 4нче курста эшләгәндә килде мин аны беләдем, чөнки мин югары яркейдә укыдым. Беренче мәктәптә 10-11-не безнең авылда 9 еллык кына 11-не укыдым. Һәм мин ул егетне беләдем, ул шулай ук икенче мәктәптә укыйдыр һәм 11. Ул вакытта мин игътибарда итмидем инде. Бармы? Бар, алар ике мәктәп аралашалар. Җин осенний балдыр, яңа елдыр ике мәктәп берсе-берсенә кунакка йөриләр. Мин аны һәр вакыт күрәдер идем. Безнең бер вакытта да мин сине яратам дигән сүзләр булмады. Мин аңлыйдырым, ул миңа карата җылы мөнәсәбәттә булуын аңлыйдырым инде. Ул бит әле беренче мәхәббәт, мин аның нәрсә икәнен аңлап бетермим. Минем артта егетләр бик күп йөриләр. Менә күп йөриләр. Сугышалар иде, авылда элек бит авылда сугышу бар, кызлар өчен бит. Сугышалар да иде инде. Әни мин зав клубы ул сугыштырганчы миңа ләгәдер, мин әйтәдер, мин нишләтим соң? Йөрисең кеше сугыштырып дип мине сүгәдер. Мин аларны бит инде сугыштырмыйдым, алар үзләре шунда сугышалар. Кем синең менә мәхәббәттәшен ярату булып калган кешең яшьлектә бармы, калдымы, юкмы? Менә шын ярату дип ул бит мин шуны аңладым, һәр яшьтә ул мәхәббәт төрле була. Әйтәм бит, мәсәлән, башладым да әйтеп бетермәдем. Һәм ул бер көннәрдән бер көнне бөтенләй китте дә югалды. Менә килми генә башлады. Һәм аңладым инде, миңа анарысы минем шул иптәш кызлар, аның белән дарылаша торган иптәш кызлар җиткерделәр, әнисе каршы булган. Син тәүге тапкыр кемгә яратам дип әйттең? Тормышыңда, язмышыңда, үз гомереңдә булдымы шундый хәл? Булмый. Мин яратам дип әлбәттә Фәриткә дә әйткәнмендер, Аязның әтисенә. Ул бит инде ул теге мәхәббәт кебек тоела бит инде. Ул бит инде яратам дип әйтмичә генә өйләнешмисең бит. Ләкин мин аны аңлап әйтмәгәнмен. Фәрит белән менә мөнәсәбәт ничек, без аны кыска гына әйтә алабызмы? Ул сезнең барыбер. Әлбәттә, мин белән башланган булган. Мин ул вакытта ТНВда инде мәдәният дөньясында тапшырынып барадыр. Минем инде исемем әзме күпме билгеле иде, тамашачы мине таный иде. Һәм миңа ул вакытта 26 яшь. Менә 26 яшь. Теге урысчалап әйткәндә девочка колокольчик ни разу дзин-дзин дигән сүз бар бит әлеме? Шундый кыз бала инде бит, чөнки тәрбия шундый. Һәм Фәрит килде тапшыруга кунак булып. Менә килде дә тапшырудан чыксам, телевидение чыгуга ишек төбендә машинасында тора. Әйдә кайтарып куям дип бит инде бит. Бу миңа шул кадәр тоелды. Мәхәббәт гәүдәле инде, шибәр генә. Мин уйладым инде әйбәт кенә җегет дип. Һәм бу миңа айвайма куймыйдыр. Менә айвайма иртән торсам ишек төбендә, телевидение чыгам ишек төбендә тора бит. Менә ират теләсәйме, вакытында таба, мөмкинлеген дә таба. Һәм ул мине менә әйләндереп алды, урап алды ул мине. 3 ай дигәндә без өйләнештек. Кайсы вакытларда ул синең искә төшә әлеге вакытта, кайсы тәңгәлләре белән гел авыртыпмы, әрнеп кенәме, әллә бүтән яклап та берәр яхшы ягы исеңә төшәме? Авыртып, әрнеп искә төшми. Ул хәзер юк. Хәтта мин кайчакта үзем синең өеңдә аны искә төшерүче Аяз йөри бит менә ничә метрлы. Аязда искә алмый аны Зиф апа. Аязда искә алмый, чөнки ул безнең тормышта бөтенләй юк. Аяз шәйне шулай эчмиме? Ул бит әйтәләр, менә сине кая куйсаң да, теге сары чәчле сеңгәргә нигә шаган, сине кая куйсаң да, әни үзбәк булганыңны белгәч әйтәләр. Кара шуңа шибәр бит Замира, ул бит тегеләргә ошап тора диләр. Юк, ул барма генетик яктан. Бар, алар бик охшашлар, әйме. Ләкин ул мине ничектер ошаган үләм күрә алмыйм дигән әйбер юк миндә. Юк. Фәрит әле кайда берәрсе белән яши. Әйе, ул иләнде. Фәритне жәлләре башладым әле. Иләнде. Ул инде
ялгышмасам Төркиядә яши. Без бик сирәк аралашабыз, беләсезме, без ничек аралашырга мөмкин. Без аның белән бик яхшы аралашабыз, без хөрмәт итеп. Менә бер әйтәсем килә. Күптән түгел генә телевидениедән интервью биргән бу Казанга кайтып, һәм титрларга язганнар Төркиядәге әллә нинди оешма, эшмәкәрләр оешмасының җитәкчесе дигән титрлар биргәннәр. Минем бит инде ахирәтләр, безнең бит инде ахирәтләрне, бөтен әйберне беләләр. Тиз генә моның фотосы миңа килеп тә төште. Кара әле Фәрит, менә шулай булган икән, әллә нинди эшмәкәрлек икән, син беләдереңме? Мәйтәм, юк, мәйтәм, белми идем дим. Кара әллә кем булган фәлән дигән. Мәйтәм, кызлар, беләсезме, мәйтәм, мин мәйтәм шушы информациягә чын күңелдән сөендем. Беләсезме, мәйтәм, ни өчен? Чөнки бу кеше минем баламның әтисе. Язмышы, тормышлары хакында син соңрак кына белгәнсең бит инде. Әйе, тора ачылдылар инде алар, әйе. Бала барлыгы да. Беренче никах турында белә идем, баласы барлыгын да беләдерим, официаль ярышканнарын беләдерим. Ләкин мин дә Аяз белән Аяз туарга инде 6-7 айлык булгандыр инде көмәнле чагында миңа шалтыратып әйттеләр, бүген Фәритнең кызы туды диделәр. Менә әлеге тормышыңдагы гаиләң хакында бара сүз. Икегез аны урыс кешесе дип тә беләләр, без инде беләбез, әти-әнисенең берсе татар, берсе урыс кешесе булып та. Бик динле кеше икәнен дә менә бүген генә әйттем, Коръәннәр дә укый, бөтен яклап та шул дингә дә бик хәмердән дә күптән тартылган. Арынды. Арындырган үзен. Таләбе дә шундыйрак, шулай бит хәтта сиңа карата да бүгенге көндәге тормыш иптәшеңә килеп алып килгән мөхәббәт кенә түгел, яшәгән мөхәббәт. Гомумән мин берничә сорауны берләштереп, синең инде җавапларың шулай, ничек дип әйтәм, бөтенесен киң аласың, һәрбер сорауга күңелең белән бөтенесен айкап аласың. Шуңа күрә синең бүгенге гаилә тормышыңда, язмышыңда нинең Максның тормыш иптәшенең роле. Аллаһ Тәгалә миңа язмышымда шундый бүләк ясаган, ул миңа Максимны биргән. Мин бит аерылганнан соң ялгыз хатын булып та яши аладырым. Яисә шул ук ир белән хыянәтләргә түзә, бөтен дөнья йөген иңсәндә тартып баручы хатында була аладырым. Ләкин Аллаһ Тәгалә мине менә шул кешедән арындырган да, һәм аерыласым килмәде бит минем. Әлегә дә әйләнеп кайта димәгез инде. Аерылмас өчен мин бик тырыштым. Күпме күз яшы түгел дә аерылмас өчен, бала ятим булмаска, гаиләне сакларга мин үзем әтисез үстем. Ләкин мәйтәм, җүләр булганмын икән дип уйлыйм инде. Аллаһ Тәгалә миңа Максимны бирде. Мин мәхәббәтнең дә менә шушы беренче мәхәббәтләрдә ул шундый ирфия генә булган икәнен дә аңлыйм. Икенчесе дә аның гашыйк булу гына икән булган дип уйлыйм. Мин дә Аллаһ Тәгаләгә зур сүз итмәсен инде, артык сүз кылмасын. Максим ул менә шын минем тормышымдагы шын тирән мәхәббәтем. Ул миңа ирдә, ул миңа ахирәттә, дуста, мин аның белән бөтен әйберне сөйләшәм. Ул минем балаларымның әтисе дә, хәтта Аязның да әтисе, ул Аязны 4 яшьтән үстергән кеше. Аязга 20 хәзер. Ул минем таянышымда, кулларым ишелеп төшеп булды, бара алмыйм дигәндә дә ул мине оештырып, җыештырып, аякка бастыра торган кеше. Минем иң хыялы, иң тормышка асмаш, иң исәр җүләр теләкләремне дә тормышка ашырга ярдәм итә торган кеше. Инде килеп төртелдем дигәндә дә юл ачып җибәрә торган. Ул минем тормышымда, ул минем дөньям, ул минем. Мин үзем Аллаһка бик ышанам, дини кануннарын сакларга тырышам. Намазын 5 вакытым булмаса да укырга да тырышам. Һәм менә шушы моннан 3 ел элек безнең өйдән хәрәм китте. Без дуңгызны инде булай да ашамыйдык инде, хәрәм ризык кертмәскә тырышабыз, белә турып кертмибез инде. Һәм алкоголь китте. Макс инде юк-юкта дуслар белән бәйрәмнәрдә салыштырадыр инде. Ул бит һәр иратка хас әйбер. Мин инде булай да хәрәмне алкоголь эчкән кеше түгелмен мин.
Бик сирәк кенә бәйрәмнәрдә бер бокал вино кабып утырырга мөмкин. Анда чы бетерелмәскә мөмкин. Тәмсез бит инде ул вино. Шәраб. Һәм менә Максим атнага 1-2 тапкыр ул инде мунчадан соң булсынмы, душтан соң чыга, кабинетына кирип бикләнә дә, ябып ишекләрен ябып, аның Коръән китабы бар урысча транскрипция белән, ул аны ачып куя да, ул шуны ябылып Коръән укый. Минем әле Коръән укыганым юк. Ул минем җитешсезлегем, аны укырга кирәк. Менә вакытым юк дөресен әйткәндә. Менә алай да дисәң акланандай вакыт түгел, ләкин ул таба. Ул менә берәр сәгать бикләнеп Коръән укый. Күпләрне сорау борчый, Максның ула күренми бик, аралашалар микән, Аяз белән, балалар белән аралаша микән, ничегрәк ул балага игътибары бар микән дип. Әйе, бу сорауны миңа үземә дә еш бирәләр. Миндә теге усал үгәни күрергә теләүчеләр дә бар, Максимны баласын ташлаган әти итеп тә күрергә теләүчеләр бар инде. Булай чын күңелдән кызыксынучылар да бар. Әлбәттә, бу бала һәр вакытта да безнең күз уңында, ул безнең өйдә көтелгән кунак. Беле кирәк чагында ешрак киләдер, хәзер инде үсмер егет, 16-17 яшьлек егет, әлбәттә үз планнары, еш кына хәзер инде Макс белән алар инде шәһәрдә күрешергә мөмкиннәр. Ул безгә дә булай да килә, ләкин инде тора менә мин Аяздан гына әйтәм. Аязның авызыннан бер сүз алып булмый, аның белән утырып сөйләшеп булмый. Аларның яшьләре шундый. Хәлләр ничек? Норм? Ашадыңмы? Әйе, ашсыңмы? Юк. Менә шулай гына. Һәм Максим үзе дә әйтә, теге хәзер ди ул ди үсте ябыла менә, үсмерлек чоры. Булай Максим һәр вакытта да аның белән аралашып тора. Ул бала безгә гел килә. Һәм мин шул әйберне әйтәсем килә. Ул бала минем балаларымның туганы. Алар бер ата балалары. Бер ата балалары. Хәзер минем сине алып китәсем килә үзең булган күңелең яткан якларга, кыска сорауларга. Мин бирәм сорау һәм кыска итеп син ансыга бик ышанып бетәлмим. Дуслар, ничек ит ул аны кыска итеп җавап бирергә тиештер. Үзем дә ышанып бетә алмыйм. Кыска булмады диярмен. Шуңа күрә минем үземнең күңелемә генә тәңгәл булганнары онытылып китәргә мөмкин дип җыштырып куйганнарына укталам, Замира сораулар бирәсем килә. Менә инде синең эшең мактарлык тирги торган яклары да аз булган Макс бит инде. Шулай бит инде. Шулай бер кимчелеге бармы? Ул узак уйлый. Миңа бит тиз кирәк. Миңа бер әйтәм, мин сөйләп бетергәч, аңа сикереп торырга да миңа уже китәргә кирәк. Ул ярар, уйларбыз дин. Әйдә инде. Менә шушы күбрәк. Замираның кайсы ягы бик килеп бик күңелгә хуш түгел дип зарланганы бармы яки әйткәне бармы? Миңа ошамый менә бу ягым дип. Димәк, Макс өчен синдә кимчелек инде. Нәкъ шушы ук импульсивлык, син уйламыйча эшлисең ди инде. Сиңа тиз кирәк, азрак уйла. Син 7 кат үлчәмисең, бер үлчисең дә, аннары кисәсең. Юк ди. Менә шу импульсивлык. Менә сезнең шулай кыска җавап бирәм. Ул менә син дулап торган хатын, дулап торасың, эшләп торасың, йөгереп торасың, ул тыныч табигатьле күренеп тора. Монда теге яртылаш бүлгәләп куйсаң, бөтенләй яхшы була торган күренеш килеп чыга кебек караганда, сезне күзәткән кеше белә барысында. Шуның белән ничек килешә? Менә синең шушы табигатың белән ничек килешеп яши Макс? Яки аңа киресенчә шул табигатың күңеленә хуш булганга тормыш шулай барамы? Мөгаен бер-беребезне тулыландырабыздыр без. Әйе. Максны калдырып торыйк. Макска әйтәсен җылы сүзләр, ул халыкның рәхмәте һәм балаларыгызның менә шул хәтле изгелектә булган, изге юлда булган, шушы дини күңеле белән алып барасы гаиләсе өчен афарин җегетләрнең берсе синең яныңдагы тормыш иптәшең дип, аның янына башка сорауларга күчәбез. Гомумән дуслык. Дуслыкны хәзер инде без аны каян керәбез, каян чыгабыз, аңлыйбыз. Хәзер дус дигән әйберне, ой, минем күп иде ахирәтләр тегендә, анда монда эш ахирәт дус була аламы? Юк. Менә ничек? Өчен җавап бирегез. Чөнки карашлар төрле булырга мөмкин, эш кешенең дә карашы бер төрле була алмый. Киләчәккә максатларың бик көчле бара, юлыңда максатлы, ниятли юлыңда. Шуны кыскартыр өчен бүген нинди адымнар сиңа җитешми хылкыңда? Хылкыңда бик күп матур сыйфатлар. Менә кыскартасы килә, теге барып җитәр максатка. Һәм бәлки вакыт кирәктер. Вакыт ниндидер хылкыңда, табигатыңда үзгәрешләр, нәрсә үзгәртер идең? Замирада бүгенге көн нәрсә үзгәртмәс идең менә арттагы Замирага караганда? Беренчедән миңа вакыт җитми, вакытның кысанлыгы. Күп әйбер турып тора, өлгереп булмый. Икенчедән йөрәккә якын алу. Менә шушыны ничек бетерергә микән Зифа апа? Ничек йөрәк аша уздырмаска? Ничек битараф булырга өйрәнергә? Ничек кешеләрдә менә урысча сүз аны разочароваться дип атала, татарча менә шушы әйбердән кешеләрдә, мин кайчан кешеләрдә менә шушы алданудан туктармын икән?
Менә туктай алмыйсың, әле дә син азык биреп утырасың хейтерларыңа. Рәхәтләнеп ашыйлар менә кинәнәләр шул менә бу беренче, икенче азык төлекләр өстәлгә куелганча менә ай безнең өчен бик яхшы сүз әйтте әле диләр. Чөнки аны җиңәр өчен синнән дә Мин хейтерлардан курыкмыйм, Зиф апа. Мине менә шушы ышанган, җанымны, тәнемне биргән кешеләр, күңелне кайтара торган гамәлләр кылар. Көтмәгән кешеләр аркага пычак кадыйлар. Менә шушы кайчан бу әйбер туктар икән? Мин кайчан туктармын икән? Түгел коллега буларак та кушылып китим. Кайчан туктыйлар алар? Алар төшүп калгач туктыйлар. Һәм Аллаһ Тәгалә аларны төшүп калдырга вакыт җиткәнгә сиңа шундый аларның мөнәсәбәтен бирә. Булды ди, җитте ди. Менә алар белән килгән вакытка нокта куяр вакыт җитте ди. Хәзер башка ишекләр ачыла. Үзең әйттең тапшыру башында. Шул ишекләрдә яңадан кешеләр көтәчәкләр. Башка үзгә синең бүгенге халатыңа тиңнәр көтә сине. Калдыр буларны ди. Калдырырга кирәк. Һәм хейтерларны да әйтергә кирәк. Ачып карадың, укыдың, йөзеңә елмаю йөгертәсең дә әйтәсең. Ой, рәхәт булып китте, күңелгә барсыз бит әле. Сез булгач мин Әлбәттә. Мин хейтерларны күңелгә якын алып яши торган заманда түгел бездә дип уйлыйм мин. Менә Шулай. Инде журналистика ягыннан түгел, коллега буларак теге достана мөнәсәбәтләрдә синең белән сөйләшеп утырасың. Менә кешенең күңеле булсын өчен дөрес булса да булмаса да гафу үтенер идеңме дигән сорауны куйдым. Катгый. Элек үтенәдем, хәзер юк. Элек үтенәдем, хәзер юк. Гафу ителмәслек хәлләр булдымы тормышыңда? Иттеңме, итми калдырдыңмы шул? Беләсезме, гафу итмәслек хәлләр булды. Менә шушы аркага пычак кадау бит инде ул. Ләкин күңел гафу итми, масканы киясең дә нишлисең, тормыш дәвам итә. Үкенечләр һәм иң зур үкенеч артта калган. Бу яшькә китереп җиткәндә шушы үкенеч һәм ул миндә яши. Менә мин гел җырладым бит инде бит. Мин элегрәк менә шушы мөмкинлекләрем элегрәк тә мөмкин була иде чыгарга. Ләкин мин ул вакытта ниндидер менә кеше сүзеннән куркып, җырлый белми дип әйтерләр. Менә шушы әйберне бәлкем иртәрәк кирәк булгандыр дигән әйбер һәм үкенеч әлегә дә баягы ник җырладым микән мин шушы хыянәтләр өчен шул вакытта бит әле мин беренче хыянәт ачылгачтан да 2 ел гаиләне сакларга тырыштым. Күпме нервы беткән, күпме күз яше түгелгән. Шуны иң беренче тотуы белән кул селтисе калган икән. Менә шушы чакта уйлыйм, аннарысын уйлыйм. Өкенечләр түгелнән. Аннары Аллаһ Тәгалә шулай кушкандыр. Син юлаганнарда бит дигәндә авырткан, сагышлы, начар уйлар чыккан, син шуны аңламыйсың, әй. Ул бит киткән, кеше әйтә, сулар белән битләрен җуарга кирәк җаннарына, шул бергә алып чыгып киткән. Шулайдыр инде. Аллам үзе бик күпне белгән кебек өйрәтеп тә утыра ди бу. Өйрәтеп түгел, рәхәт бергә бер төрле уйлабыз, бер дулкында. Һәм менә без яраткан Куприяновны көнләшәм икән Замира дисәләр, кайсы вакыт көнләштерә шулай да. Ай, дөрес әйтмәсә хәзер тотабыз. Көнләшә. Ул мин качакта син нәрсә көнләшсең штәлем? Юк. Конечно, дип куярга мөмкин. Ләкин менә беренче мәхәббәтне сөйләгәнем юк идем бит әлеме. Ләкин үзем сөйлим, үзем дә хәрмәтәм бу моны миңа буланы барбер әйләндереп әйтәчәк. Ага, дип әйтергә мөмкин бит. Үзе Замира көнләшәме? Көнләшәдерем, чөнки мин хыянәтне үткәч бит ул ширгә әйләнә. Ул колына телефон алгачтан да ниндидер бер хатын белән сөйләшкән кебек тоела башлый. Ул уже бер паранойяга әйләнә. Син әгәр шушы туктаусыз хыянәттә яшәгәннән бөтен кеше хыянәтче кебек тоела. Ләкин ул мине өйрәтте аңа ышанырга. Хәзер элегрәк гастрольгә чыгып китсә, мине көнне 100 шалтыратадыр бит. 100 шалтыра сөйләшергә сүз булмаса да, бит менә сөйләшмичә булса телефонны тотып торадыр инде бит. Хәзер чыгып китә ул миңа шалтыратырга мөмкин кичкене. Син ник миңа шалтыратмыйсың дип бит. Мин аны көләм. Ничек димәлем, я мәхәббәтем сүрелгән мәйтәм, я ышанычым арткан икесенең берсен сайла дип көләм инде. Ышаныч бар. Ләкин көнләшмичә булмый. Әгәр кешене яратасың икән, бит, син барбер дә ниндидер ниләрдә, ничек әйтим инде, кытыкланасың, конкурент күрәсең, әлбәттә. Битараф кешене генә көнләмисең. Бармы ул юкмы? Бит аны яратам, әлбәттә. Болай теге көнләп яфалаганым юк. Барабаннарда матур итеп утыра. Макс социаль сетьләрдә күрәм Замира төшерә, сториска куярга сезгә безгә. Замира төшерә, үзен дә төшерә, күрдем, йөзен дә төшерә. Йөзе белән Замираны күрсәгез, беренче тапкыр гашык булган кебек карап төшерә аны. Шундый Макс уйнап утыра, барабаннарда булай гына карап ала да, менә истәп ялкын исти торган караш, ул караш бит мин әйтәм, тигендә дә китә. Энергия. Азрак мәйдан көнләштерә дә белә икән. Дөрес эшлисең, Макс. Мондый хатынны көнләштереп тә торырга кирәк. Иркәң буласым килә, бикәң буласым килә, иркәң буласым килә. Җилләреңә буйсыныр алып, җилкәң буласым килә.
Ирнең корбан булуы бар, хатының корбан булуы бар диләр. Аның тормышы кайсының тормышы белән кемдер яши. Син бер дә уйламыйсыңмы, менә шушындый тормышларда, әгәр гел мин әйткәнчә булсын, мин әйткән генә дөрес. Менә Зифа апа, сез әйтеп үттегез, сез аны теге гаиләдә кем баш, акча кем кулында. Мин дә сез үзегез гомумиләштереп әйткәч, мин аңа кысылмадым аны, беләсезме? Без гаиләдә күбрәк була бит шундый теге шәң килүче этләр, әйме? Шәң килә торган була. Ә була шундый бер гаф кына дип куя торган этләр, әйме? Без менә шушылай. Мин бәлкем шулай күренәмдер бит. Ләкин мин хәтерлим бер әйберне Максим белән очрашуны башлагач, Мирас ансамбльдәге флейтистка Гөлнара Ярмиева әйтмәйтәм бу без йөрмидер дим әйтәм. Бу Максим әйтәм бигрәк ни инде сабыр шундый тыныч халыклы. Нәрсәдер әйттем инде русчалап әйткәнмен Гөлнара әйтә. Ага, син әле Максны белмисең. Диде, на Максу на драной козе не подъедешь дигән сүзе исемдә. Һәм чыннан да шулай. Максны бер вакытта да җиңеп булмый. Бер вакытта да үз менә әшәкелек белән дип әйтәм, бит. Әлбәттә тормышта бер-береңә юл куясың, ансыз мөмкин түгел. Ләкин мин Максим белән бер-бергә өйрәндем. Бер көн Аязга да шулай берне аңлаттым. Син һәр вакытта да әйтәм, улым, үзеңнең шәхси границаларыңны шикләреңне сакларга өйрәнергә тиеш. Хатын басып алырга тиеш түгел, әйтәм. Менә Максим белән ул мине өйрәтте. Менә монда кадәр кирегә ярый, монда ярамый. Монда инде минеке. Мин телим икән, мин барабанда уйныйм. Мин телим икән, рок тыңлыйм. Мин телим икән, рок фестивальгә барам. Һәм бу минем шәхси. Һәм ул мин әйтә, телисең икән, җырлыйсың. Телисең икән, иптәшләрең белән бар Стамбулга барып кайт. Бу синең шәхси. Мин аны хөрмәт итәм. Кеше белән тулысынча сепарироваться итеп бетерергә тиеш түгел. Кеше шәхес булсын өчен, кешенең шәхси границалары булырга тиеш түгел. Максимга кеше алдында яңа абьюзер. Әйе. Мәсәлән, кеше алдында мин Максимга әйтәм, син нәрсә җүләр что ли дип, мин аңа бер вакытта да әйтә алмыйм. Бер иргә әйткәннәр бит, син әллә подкаблучник булып яшисең инде хатыныңда дигәч, ул беләсең нәрсә дигән. Тыңласыннар әле егетләр үзләренә җавап кайтарыр хатыннар үзләренә. Егетләр беләсез, бу подкаблучник булып яшәү нинди рәхәт бит ул. Бер нинди җаваплылыгың юк дигән. Дөресме? Дөрес, юк, ләкин юк, мин әйтмәсем, безнең Максимда менә теге. Ансы шулай. Әйе, җаваплылык. Кинаялап әйтергә. Әйе. Һәр кемнең үз зонасы җаваплылык буенча. Киттек, артабан берничә генә кыска сорауым калды, чөнки безнең бер 10 тапшыру сөйләшеп утырырлыгыбыз бар. Иң яратмаган эшең, шул хәтта бөтен эшне яратасың, иң яратмаган. Теге Мишель Обама әйткән бит әле, хатын кызга эшләр өчен күпме булдыралар шиге юк дип әйткән. Әйе. Менә шул Американың теге чираттагы президентының иптәше бит инде әйтелгән сүзләр дөрес бу сиңа кагыла. Ләкин менә яратмаган эшең бар, менә җенем сими, менә мин моны инде я кешедән эшләтәм, я бөтенләй эшләмим. Мин яратмаган эшем ши итне турарга булыштыра. Яратмыйм да инде шуны. Исе күңелемә тия перчаткалар белән мәшкиләм инде. Ну, миннән башка бер кем дә эшләми аны. Менә кайбер кешене яратмаган әйтләр, уф, тозсыз бунау сыйфаты. Я тозсыз кеше диләр инде. Үзем турында алай дип булмый. Минем барышымда үзем әйткән сүзем тозсыз булды. Менә җирем тозсыз инде дип бер дә әйтә алмыйсың. Иштә менә нинди сыйфат икәнен әйтмәсәң дә бармы шундый? Бар инде әлбәттә, бар. Менә теге тотып кына әйтеп булмый. Менә сама критика дип атала, үз-үзеңне тәнкыйть әлбәттә бар. Бар әлбәттә. Иң дөрес сайлаган карар бүгенге көнне зур карар. Нинди адамыңны син афарин дидең үзеңә? Максимга кияүгә чыгарга риза булам. Бизнеска әйе дип ризалашам. Чөнки күп кеше баш тарта бу бизнеста. Мин ярар дидем. Әйе дидем. Иң зур дошман дип әйткән бармы синең шундай? Әлхәмдүлилләх, хандай теге шул кадәр дошман диярлек кешеләрем юк. Көндәшләр бар. Менә һәр вакытта аяктага торган тәгәрмәчкә, ләкин алай дошман дип әйтмәсем. Юк, алай теге кем беләндер шул кадәр дошманлашып йөргәнем юк, әлхәмдүлилләх. Юк. Тапшыру шул хәтле тиз үтте дип әйтәсе килә, чөнкиләрдә сүз күп, сүз булай гына түгел, уй күп, һәм җиткерәсе аралашуга, җиткерәсе теләктәшлек юлында менә биредә булган Башкортстан бигрәк тә ТНВ каналлары аша синең булдыклылыкларың, эш хезмәтләрең аша да социаль челтәрләр аша да якын иткәннәр. Аз гына булса да күңелләрен булдырганбыздыр дип уйлыйсы килә һәм әйтәсе килә, вәгъдә алып калабыз, инде вәгъдәләшеп калабыз, соңгысы булмаса әле бит. Иншалла. Бик кызыклы героебыз белән тапшыруда. Әйтәсе килә, Замира, вакыт кемнедер куяр өчен яныңда вакыт бирә. Кемнәрдер куя ала. Йөрәк кемнедер тояр өчен, сөяр өчен, кемнедер яратып алыр өчен, бая әйткәннәрдән чыгып әйтәм, вакыт бирә. Һәм ул вакыт үтә, акыл үзенеке итә. Тәрбиягә, холык-фигылеңә таяна да, акылыңны акыллырак иткән вакытың җиткәнне бәян итә. Мин сиңа карап шулай дип утырам. Чөнки синең, мин болай аралашканда да беләм, шул хәтле тыгыз
ялсыз эшли торган календар графига кешесе син дип әйтәсем килә. Шуңа күрә хушлашкан вакытта әйтер идем, менә ялгызлыкның авырлыкларын кичергән чакларыңда фәһем алырлыклар бар, кирип бәлки кемнәр кермәгән социаль челтәрләрдә укырлар синең язмаларына. Анда әйтәсем килә, алай булганчы ялгыз булганың диләр, юк, ялгызлык синең бәхеткә омтылуларың күрсәтә, бәхет белән. Мин ялгыз булмадым да, Зифа апа. Һәм әйтәсе килә, менә син әйтәсең бит, куенына кирип ятсам, минем иң зур оҗмах кебек ял урыным, инде күзләр тимәсен дип утырдым без сөйләгәндә. Әйтәләр бит, мин көчле диләр, мин көчле, син бик көчле хатын. Көчле хатынның көчсез чагы матурлый, хатын кызы дип әйтәм, чөнки без һәрберебез иратны ничек кенә начармы, яхшы ягын кабул итсәк тә, аның менә шул иңенә башыбызны куеп, тир исе килеп торган якасына танавыбызны төртеп, шыңшып балавыз сыгасыбыз килгән вакытлар күп. Һәм иратның үзенең дә әнә шул балавыз сыга торган якасында кемнеңдер танавын тоясы килеп яши. Һәрбер ират шулай. Мин бу очрашудан халык та, үзем дә бик фәһем алдым дип әйтәсем килә. Киләчәктә бүтән булган кылган гамәлләрең эшкуарлыктамы, калган яклапмы, җырда, сәхнәләрдә танылу тапсын. Гаиләңдә дә танылу тапсын. Эшләгән изгелекләреңне Аллаһ Тәгалә үзегез дини күңелегез белән Аллаһ Тәгалә зурлап кабул итсен, артык күрмәсен. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, бүгенге тапшыруның ахырында мин булай дип әйтер идем. Ал булсын күңел офыклары, ак булсын максатларга, ниятләргә барыр юлда ирешеп юлыкканы дигән идем. Шулай булсын. Бик матур әйттегез. әйттегез. Күршеләргә кадәр дип Замираның сезгә әйтер теләкләрен калдырып китәсе килә. Әйтәсем килә, бу дөньяда Аллаһ Тәгалә шундый итеп яраткан, без һәр нәрсә өчендер җавап бирәбез. Безгә бер әйбер дә булай гына килми. Бер караганда, менә бу кешегә бөтен әйбер дә бирелгән, бу шулкадәр рәхәт тигеп тоелса да, ләкин алай түгел ул. Тормыш кеше барбыр ниндидер рәхәтлекләре өчен ниндидер сынаулар белән барбыр җавап бирә. Мин теләр идем. Шушы Аллаһ Тәгалә безне бу дөньяга чистарыныр өчен җибәрә. Без пычранып, кайбер кеше пычранып китә. Пычранып гөнаһка батып китә. Чистарыныр өчен килеп, изгелекләр ясап, чистарынып китәр урында гөнаһка батып, шумып пычранып китә. Шуңа күрә мин теләр идем начар гамәлләрдән, гайбәтләрдән, кешеләрне рәнҗетүләрдән барыбызны да Аллаһ Тәгалә сакласын, иманыбыз нык булсын. Мин балаларыма теләгәндә дә, мин аларның бик көчле хоккеист яисә шундый билгеле музыкант булуыннан бигрәк андый теләк тә бар. Ләкин мин теләрим, бер кешеләрне рәнҗетә торган, кешеләргә зыян сала торган балалар булып үсмәсеннәр. Кешеләргә игелек китерә торган, кешеләрне бәхетле итә торган кешеләр булып үссеннәр дип сорыйм Аллаһ Тәгаләдән. Менә бу кемнең баласы шушыны рәнҗеткән икән дигән сүзләрдән Аллаһ Тәгалә әйтәм, бер сакласын иде. Менә минем бөтен теләгем шул, һәм безнең барыбызны да Аллаһ Тәгалә сакласын, чөнки кешегә яхшылык ясаганнан күңел яктыра, кешене бәхетле итәсең. Андый гамәлләр күп булса, бу дөнья шулкадәр чиста булыр, шулкадәр рәхәт булыр, шулай бит. Шуңа күрә мин сезгә бары тик изге гамәлләр кылып, игелектә яшәвегезне телим. Менә шул. Зур рәхмәтле, мен вакыт бүлеп килә алганына Замирага, ерак араларны якын итеп очрашулар хәзер әле теге гел очрашкан сайын, күрешеп торган сайын шатлык истәләчәк туган тел ашада гөлгә булачакбыз. Аллаһ артык күрмәсен, һәм әйтәсе килә Замира сиңа, тамашачыларыбызга саубуллашып, эчтән янган кояшың барыбер балкыта кешелекне дә, йөзеңне дә. Бирмик шул эчтән янган кояшыбызны сүндерергә дә, сүнәргә дә, үзебезгә дә, башкаларга да, алдагы күршеләргә кадәр. Ресторанно-гостиничный комплекс «Версаль» – пространство для празднования важных событий. В комплексе 6 стильных банкетных залов для любого формата торжества, корпоративы, юбилеи, выпускные и роскошные свадьбы. Просторная ухоженная территория с роскошным ландшафтом, зоны для выездной регистрации и фуршета – все продумано для идеальной атмосферы вашего дня. А комфортабельная гостиница, изысканная кухня и высокий сервис делают праздник по-настоящему завершенным. Приглашаем вас увидеть все своими глазами и обсудить детали.